Жаңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Районыбызның гүзәл вәкилләрен зурладылар. Азнакай гимназиясендә халыкара хатын-кызлар көненә багышланган бәйрәм чарасы узды. Спорт йолдызларын кабызу аның төп максаты. Тренер хатын-кыз нинди булырга тиеш? Ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз карашы бәйгесенең нәтиҗәләре билгеле булды. Бүген Казанда Сәлих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концерт залында республика бәйгесе узды. Залда җыелган хатын-кызларны 8 март бәйрәме белән Татарстан Республикасының дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Ул рәис Рөстәм Миңнехановның сәламләвен җиткерде. Бәйгенең жюри әгъзалары төрле номинацияләрдә җиңүчеләрен билгеләде. Әлмәттән хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә Татнефть Хайрия фонды белгече Светлана Малюткина һәм Минем язмышым, минем һөнәрем номинациясендә химсервис геологы Владлена Сырвачева җиңүче булды. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан районыбызның гүзәл затлары өчен Нефтче мәдәният сараенда зур бәйрәм концерты булып узды. Чарада без дә булып кайттык. Шәһәр коллективлары башкаруында әниләр, әбиләр һәм барлык хатын-кызлар өчен бүген музыкаль котлаулар яңгырый. Бөтен бәйрәм хатын-кызларга карата мәхәббәт һәм хөрмәт аңлады. Сәхнәдән дә ничә тапкыр рәхмәт сүзләре әйтелде. Җыелган тамашачылар артистларны алкышлар белән җылы сәламләделәр. Котлау сүзләре белән Әлмәт районының башлыгы чыгыш ясады. Именно в этот период очень приятно вас здесь всех присутствующих и на балконе даже, и в зале, конечно же, поздравлять от всей души с весенним, настоящим, самым красивым праздником, с Международным женским днем. Тимур Нагуманов районыбызның гүзәл вәкилләренә лаеклы бүләкләр тапшырды. Алар арасында безнең хезмәттәшебез Рәдифә Нигманова, ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз күзлегеннән конкурсының зона этабы җиңүчесе. Әлеге чарага Рәдифә ханым 20 ел эшләү дәверендә беренче тапкыр кунак булып килә. Әлбәттә, күңелдә яз хисе сизелә башлады. Шуңа күрә шушы уңайдан файдаланып, барлык гүзәл затларыбызны, әниләребезне, әбиләребезне, кызларыбызны, туташларыбызны, ханымнарыбызны яз бәйрәме белән тәбрик итәм. Халыкара хатын-кызлар көне ул хатын-кызның бөтен асылы белән дөньяга танылуына тиң. Менә шушы хатын-кыз асылын югалтмыйча, шибәр булып, матур булып, сәламәт булып һәм тыныч күп йөзләребезгә шыкырырак булып яшәргәсен. 25 ел буе балаларга туган телен укытып, истәлекле бүләккә лаек булган Лилия Кәшиф кызы сүзләренчә, мондый чаралар һичшиксез кирәк һәм һәрвакыт актуаль булачак. Әлбәттә, һәр татар теле укытучысы үз фәнен яратып, тырышып, балаларга кызыклы итеп укытырга тиеш. Бүгенге көндә туган хәл, бүгенге көндә татар теленә булган карашны истә тотып, бу эшне бигрәк тә тырышып башкарырга кирәк. Чөнки балаларны телгә кызыксындыру, аларны тарту бары тик татар теле укытучысыннан, аның шәхесеннән тора. Татар теле укытучысы һәрвакыт ягымлы, мөлаем, тәмле телле, тәмле сүзле, һәр баланың күңеленә ачкыч таба белә торган булырга тиеш. Федераль янгынга каршы хезмәт отрядында халыкара хатын-кызлар көненә багышланган бәйрәм концерты узды. Гадәттә утка каршы көрәшүче Алексей Волков, Сергей һәм Михаил Бертниковлар, Илнар Гимранов бүген җырчылар, артистлар, алып баручылар булды. Инженер-инспекторлар составы, диспетчерлар, кадрлар хезмәте белгечләре, финанс бүлегендә хезмәт куючы гүзәл затлар, ихлас тәрбияләүләр, музыкаль бүләкләр кабул итте. Гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм бетерү системасын төзүдәге, үстерүдәге һәм уңышлы эшләүдәге казанышлары, Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгына күп еллык һәм намуслы хезмәт күрсәтүләре өчен мактау грамотасы, медальләр, хуҗабикәләрен тапты. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, сезне чын күңелдән бүгенге бәйрәмегез белән котлыйсым килә. Бу минем исемнән генә түгел, барлык яратлар исеменнән сезне котлыйбыз шундый матур яз бәйрәме белән, хатын-кызлар бәйрәме белән.
Ознакай шәһәр гимназиясендә Рәсәйдә педагог һәм ұстаз елы, Татарстанда милли мәдәниятләр, гырыф-гадәтләр елы уңаеннан 8 март халыкара хатын-кызлар көненә багышланган бәйрәм чарасы узды. Халкым күңел җәүһәрләре исеме астында аны гимназия коллективы һәм территориаль берләшмә җитәкчеләре Гөлфия Абдуллина һәм Рәсимә Рәхмәтуллина оештырдылар. Гүзәл затларга багышланган бәйрәм халкында тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Чарага махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре, ветеран хатын-кыз укытучылар, район җитәкчелеге, депутатлар чакырулы иде. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин яз бәйрәме белән котлап, район үсешенә куйган хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Хатын-кызларыбызның, әниләребезне якынлашып килүче шундый матур язгы бәйрәм белән тәбрик итәбез. 8 март көне белән, яз бәйрәме белән тәбрик итәбез. Милли мәдәният һәм гырыф-гадәтләр елы кысаларында оешкан чарада укучылар Агабидә кунакта булып, андагы чисталык, пөхтәлекне күрделәр, милли хәзинәләргә сокландылар. Балкып тора түбәтәйләр, инче бөртекләр белән. Алар монда килгән гүя, шын әкият иленнән. Җир йөзенә яшәү бүләк итүче хатын-кызларны хөрмәт итеп, бүген шәһәр гимназиясында зур бәйрәм чарасы уза. Аны оештыручылар 6 һәм 12 территориаль иҗтимагый оешма җитәкчеләре. Алар тарафыннан мәктәп залында иҗтимагый берлекнең остабикәләре ясаган иҗади хезмәтләр күргәзмәсе дә, җирлекнең активистлары, волонтерларның эшчәнлеген тасвирлаучы стенд та әзерләнгән иде. Гомумән, минем җирлектә яшәүче кешеләр бик уңган, булган, талантка бай. Мин алар белән рәхәтләнеп эшлим. Аларны шулай бәйрәмнәргә чакырам, булган сорауларына җавап бирергә тырышам. Шулай ук бәйрәм концертында җирлектә яшәүче талант ияләре дә чыгыш ясады. Хатын-кызлар өчен җылы мактау сүзләре дә, бүләкләр дә күп булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 8 март халыкара хатын-кызлар көне алдыннан районыбызның горурланырлык гүзәл затлары турында сөйлибез. Шуларның берсе колабызның берничә спорт залында ирекле көрәш йолдызларын кабызучы, шибәр дә, көчле дә кызлар тәрбияләүче тренер Эльмира Нәфисуллина. В моем классе учился мальчишка, который всегда хвалился своими медалями и наградами в вольной борьбе. И в тот момент я очень сильно загорелась желанием также получать медали и награды. И так с 9 лет я занимаюсь борьбой. Эльмира Нәфисуллина 2007 елда ил беренчелегендә бронза медаль яулый. 18 яшькә кадәр ярышларда актив катнаша һәм билбау көрәше буенча спорт мастеры, ирекле көрәш буенча спорт мастеры кандидаты исемен алып, алдагы тормышын тренер хезмәте белән бәйли. Вот, голова изнутри, оттягивай. Вот, отсюда, значит, вышла сперва, вышла, нога к себе. Все, Бүген Эльмира Нәфисуллина әзерли торган спортчылар арасында республикадан читтә дә нәтиҗә бирүче кызлар бар. Арина Алексеева, Эвелина Нестерова һәм Евгения Горшкова ирекле көрәш буенча Россия җыелма командасы составына керүче Әлмәт горурлыгы һәм калабызның ирекле көрәш командасының иң зур казанышы. На сегодня я не вспомню ни одного дня, когда бы я не вспоминала о вольной борьбе и не хотела бы сюда прийти, и не хотела бы прийти особенно к этому близкому, родному и дорогому человеку. Һәр спортчының максаты Олимпиада медален яулау булган кебек, Эльмира Нәфисуллина Олимпиада призерларын һәм җиңүчеләрен тәрбияләргә хыяллана. Пользуясь моментом, мы хотим поздравить своего любимого тренера с наступающим Международным женским днем. Мы вас любим! Эльмира Нәфисуллина һәр даим шөгыльләнү, көрәшү, ярышларда катнашу нәтиҗә бирәчәгенә ышана һәм җанын биреп эшли. Ярышларда катнашырга, лидерлык сыйфатларын үстерергә, дустана командага эләгергә теләүче кызлар Әлмәтнең ирекле көрәш командасына кушыла һәм бушлай шөгыльләнә ала. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Язның беренче бәйрәмен безнең хезмәттәшләребез дә читтә калдырмады. Луч телекомпаниясенең гүзәл затлары өчен төрле күңел ачу программалары оештырылды. Коллективның бергә вакыт уздыруы хезмәттәшләрне якынайта. Бер үк максатлар, кызыксынулар, гомум шартларга җайлашырга омтылу берләштерә. Телекомпанияның хатын-кызлар коллективы ачык һавада команда формалаштыручы пейнтбол уенында катнашты. Мы играли командами, и наша команда 2 раза победила. А во второй раз я принесла флаг. И это радует. Эмоции, конечно, зашкаливают, адреналин есть.
Әлі ойында екі командаға бөлішіп ойнасақ, гипстан сыннар ясау мастер-классында һәрбір безнең үз эш зонасы булды. Килеп чыккан сын интерьерның матур бизәге яки аны бүләк буларак та кулланып була. Бәйрәм сәяхәте Әлмәт иҗтимагый үзәгендә дәвам итте. Биредә безне музей экспонатлары җәлеп итте. Мәсәлән, менә бу күпне күргән барабанның тарихы 100 елга сузыла. На сегодняшний день в основном люди помнят только гармонь-тальянку, курай, и если кто-то еще вспомнит кубыс, то слава богу. А вот инструменты, которые у нас были еще до этого, мало кто помнит. Поэтому мы как бы воскрешаем память об этих забытых музыкальных инструментах, о нашей культуре и несем ее в массы. Музыка уен кораллары музейында беренче тапкыр булмаучылар арасыннан хезмәттәшебез Элина Хасаншина. Алайда аны кызыксындырыр кораллар бүген дә табылды. Тукайның шигырендә дә теге бик аз уйнадың сазым дигән сүзләре бар. Безгә инде монда прям нәкъ күрсәттеләр ул сазны ничек, нинди икәнен. Бик кызык булды инде. Рәхмәт бик зур оештыручыларга. Татарстан Республикасының бердәнбер Альметрика мәгариф фәнни үзәгендә һәрберебез үзебезне чын галим һәм экспериментатор булып тойдык. Үзәкнең концепциясенә табигый фәннәрне өйрәнүгә инновацион алымнар салынган. Хатын-кызга күп кирәкме? Бәйрәм чәчәкләре кәефләрне тагын да күтәрде. Бүгінгі шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Бәйрәмнәрегез күңелле үтсен, исән сау булыгыз.